Санкт-Петербург шәһәре Казаннан монда кадәр якынча 1000 километр. Тарих рухы белән сугарылган урын бу. Санкт-Петербургта каһарман шагыйрь Советлар Союзы герое Муса Җәлилгә һәйкәлне 13 ел элек урнаштырганнар. Монда аның исеме һәркемгә диярлек таныш. Ул фашистларга каршы Ленинград, Волхов фронтларында көрәшә, Отвага газетасына мәкаләләр яза. Тукай һәйкәленә дә чәчәкләр салалар. Зур монумент Петербургның Татар бистәсендә урнашкан. Монда милләттәшләребез 18 гасыр башыннан алып күпләп яши. Яңа шәһәр, флот төзергә дип Казан, Түбән Новгород, Пензадан күченеп киләләр. Петербург дигәндә, Ленинград өлкәсе дигәндә һәр вакытта монда татарлар яшәде, төпле татар булып, мәгънәле, ярдәмле, бердәм татар булып. Санкт-Петербургның җирле татарлары үзләрен диаспора дип йөртми. Аларның ата-бабалары монда туган, монда яшәгән. Төньяк Көнбатыш округында гомер итүче милләттәшләребез белән зур очрашу татар милли мәдәни үзәгендә уза. Ул 2021 елда Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән эшли башлаган. Татарстан рәисе ачылыш тантанасында да шәхсән катнашты. Бүген монда татар теле курслары эшли, рәсем, сыннар күргәзмәсе бар. Алар татарның тарихын, гореф-гадәтләрен чагылдыра. Milli үзәнен саклау өчен, бу milli үзәнгә шумар өчен халык килә безнең курсларга. Без монда сөйләшәбез татарча, чәйшәбез татарча, самовар куеп, китаплардан укыйбыз, татар әкиятләрен укыйбыз. Шуның күңел өчен, йөрәк өчен алар майны шушы курсларда табалар. Милләттәшләребез генә түгел, татар телен башка халык вәкилләре дә өйрәнә. Россия Фәннәр академиясе хезмәткәре Максим Кузнецов «Татарский с нуля» дип аталган китап авторы. Укучылар бу китап бик файдалы дип әйтәләр. Чөнки аларга да бу кагыйдәләр аңлаешлы түгел иделәр. Һәм бу китап белән алар барысын да аңладылар. Милләтара хезмәттәшлек турында Васил Шейхразыев Санкт-Петербург һәм Ленинград өлкәсендәге милләтара мөнәсәбәтләр комитеты җитәкчеләре белән фикер алышты. Татарстан белән Төньяк башкалау арасында күптән ныклы сәүдә-икътисади мөнәсәбәтләр корылган. Соңгы елларда ике арада товар әйләнеше 31 миллиард сумга җитә. Татарстан Санкт-Петербургны йөк машиналары, ягулык, азык-төлек белән тәэмин итә. 28 ел буе әлеге шәһәрдә безнең республиканың вәкиллеге эшли. Татары, они были в момент создания Санкт-Петербурга. Татарлар Санкт-Петербургта нигез салынганнан бирле яши, тормыш көнкүрешне бергә кырдык дип әйтеп булам. Без үзебезне татарлардан башка күз алдына да китермибез. Инде үзебезнеке булып биткән Сабан туй бәйрәме дә моңа дәлил. Наш замечательный татарский праздник. Это единение, это дружба. Берләшү, дуслык, милләтара аңлашу булар һәммәсе дә безнең арада булган мөнәсәбәтләрдә чагыла. Санкт-Петербург, Ленинград өлкәсе илнең төп төбәкләре. Булган сорауларга гел уңай җавап кайтарасыз. Зур рәхмәтемне белдерәм. Без дә кулдан килгәнне эшләргә тырыштык. Алга таба да хезмәт куячакбыз. Санкт-Петербургта 20 меңнән артык татар яши. 10 ел эчендә 10 меңгә кимегәннәр. Әмма соңгы җанисәп нәтиҗәсе белән монда килешергә ашыкмыйлар. Мин бер генә мисалны әйтеп китәсем килә. Менә безнең Сабантуйда 100 меңгә якын кеше катнаша. Һәм монда 85%, 90% ул шушында Петербургта һәм Ленинградта яшәгән татарлар. Димәк, аны хәтле кеше Сабантуйга килгәч, перепис буенча бүтән сан килеп чыккач, монда бит инде үзеннән үзе аңлашыла. Чөнки бу саннарга тулаем кабул итеп бетергә кирәк түгелдер. Менә мин үзем мондага үзебезнең милләттәшләр белән аралашкан вакытта һәм дә шушы очрашулар эшләгәндә ул үзгәрешне күрмим. Безнең татарлар бар, татарлар ни халәттә булды, шул хәтле калдылар. Санкт-Петербург шәһәре безнең белән шундый карлы, буранлы һава торышы белән озатып кала. Бөтен дөнья татар конгрессының эшлекле сәфәре әле дәвам итәчәк. Инде киләсе атнада безнең делегацияне Владимир өлкәсендә көтеп калалар. Алия Хайретдинова, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы.